Хамшылай қолда хадисуда пиғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: "Талабул илми фаридатун аля кулли муслим". Илм истау шариғат ғилми турында сөз бара мында. Шариғат ғилми ол һәр бер мусламан өчен мәҗбури булып тора. Ә нинди шариғат ғилми соң? Авалимнәрбез әйтә, монда нинди ғилм турында сөз бара? Менә сиңа Аллаһ нинди ғибадатны фарз, ваҗиб итеп йөкләгән, шул ғибадатны кылыр өчен кимендә нинди, ягъни шул ғибадатны кылып, шул ғибадатын кабул булсын өчен кимендә син нинди ғилм белергә тиеш, сиңа бу ғилмне өйрәнү мәҗбүри булып тора. Әйтик, мисал, кешегә тәухид иясе булу ваҗибме? Әйе, әлбәттә ваҗиб. Намаз ваҗибме? Фардмы? Әйе. Намаз уку кешегә мәҗбүри, шулай ураза, шулай кулыннан килә икән хош кылу. Һәм шуңа күрә син, мәсәлән, нәрсә ул тәухид? Син моны белергә тиеш. Нәрсә эшләсәң тәухид бозыла, нәрсә эшләсәң син Аллаһка тиңдәш китерәсең. Нәрсә эшләсәң син тәухид иясе булмыйсың инде, син моны белергә тиеш. Шулай ук намаз мәсьәләсендә. Намазың кабул булсын өчен кимендә син нәрсә белергә тиеш? Моны өйрәнү сиңа мәҗбүри. Субханаллах, син бит көнне 5 тапкыр намаз укыйсың. Бар шундый кешеләр, белми ул нигә бу намазны, ягъни белми ул бу намазына нигә шундый гамәлләр эшли. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям булай эшләгәнме, эшләмәгәнме? Кемдер әйткән аңа? Син бит көнне 5 тапкыр намаз укыйсың, субханаллах. Бәлки синең намазың дөрес түгелдер. Бәлки менә бу гамәлне син менә моны эшлисең бу намазында, моны пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям эшләмәгәндер. Бәлки синең бу намазыңны кыямат көнне битең ыргытырлар. Чөнки сиңа мәҗбүри. Ку синең бу акылың бар, күзең бар, бар йөрән, йөрән. Шулай ук ураза. Бәлки син көннәр буе ураза тотасыңдыр, ә синең бу уразаң кабул түгел. Чөнки син уразаны боза торган гамәлләр эшлисең, ә син белмисең моны. Син нидер эшлисең? Ә бу синең уразаңны боза, ә син аны белмисең. Шулай ук хаҗ мәсәләсе һәм башка мәсьәләләр дә. Һәм шуңа күрә инде без безгә Аллаһ нинди гамәлне йөкләгән ваҗиб фарз тир. Һәм шул гамәл кабул булсын өчен кимендә нинди гыйлем кирәк, без аны белергә тиеш. Һәм моны өйрәнү безгә мәҗбүри.